Кеше фақат үләр алдыннан гына нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлап үлә. Бик каты авырып, үләм икән дип яткан чагында, әгәр исән калсам, үзем турында үзем сөйләп калдырам әле дип сүз биргән идем. Сөйләр сүзләр бик күп алал. Илен нишә сөйләсәм. Озын сүзнең кыскасы шул, күп яшәргә теләсәм, үлем турында уйлама, илен турында уйла. Илен турында уйласаң, гамәлең озын була. Көнекеш. Башта киемнәреңне алмаштырырга кирәк. Үзеңә бик авыр булыр. Әни. Окей. Бер сүз белән әйткәндә, син авыл кешесе. Һәм мәңге авылда калырга тиеш. Синең киләчәгең маңгаеңа язылган. Кул булып тугансың, кул булып үләсең. Күпме гомер узды, һаман тотынганым булмады. Ниһаять, керештем әле.